Хайырлы көн, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарстан 24 телеканалында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры 90-нчы сезонына аяк басты. Алда күркәм юбилей сезоны. Бүгінгі әңгәмәбез барышында театрның тарихына да кагылып бетәрбез һәм бүгенгесе хакында да сөйләшербез. Кунагыбыз театрның күренекле актеры, Татарстанның ат казанган артисты Ирек Хафизов. Исәнмесез, Ирек абый? Исәнмесез. Бик зур рәхмәт. Сезне күрергә бик шатмын. Без дә сезне күрергә бик шатбыз. Менә ихлас күңелдән әйтәм, бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, инде алда әйтеп беткәнемчә, тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Студиябызның кунагына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Хәзерге вакытта студиябызның телефон номерларын экраннарда күрәсез. Ирек абый, димәк, агымдагы сезон ул инде иң истәлекле һәм иң кадерле сезоннарның берсе булырга охшап тора, шулай бит? Без инде бу хакта бераз соңрак сөйләшербез. Хәзер әйдәгез театрның тарихына кыскача гына булса да күзәтү ясыйк әле. Игътибар экранга. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрына 1933 елда Кәрим Тинчуринның шәхси инициативасы белән нигез салына. Башлыча ул күчмә театр буларак билгеле. Беренче спектакль 6 ноябрьдә Питрәч районы Шәле авылында уйнала. Ул Кәрим Тинчурин белән Кави Нәҗми тарафыннан иҗат ителгән Булат бабай семьясы спектакле була. Шул көннән башлап коллективның өзлексез гастроль юлы башлана. Балтач, Арча, Буа районнарында нигезләнеп эшләгәннән соң күчмә театр ниһаять Казанга күчерелә. Республика күчмә театры статусы ала. Казан кирмәнендәге Спас манарасында урнаша. 1988 елда театрга Тинчурин театры исеме бирелә. Һәм ул инде 90 ел дәвамында татар тамашачысын сөендереп яши. Әйтергә кирәк, шуннан да инде Тинчурин театрының аның инде тарихы бай һәм әлеге тарих әле бүген дә языла һәм Алла бирсә киләчәктә дә язылыр. Ирек абый, менә театрда эшләвегезгә 30 елга якын вакыт узып киткән икән. Әйтергә кирәк, бу инде шактый саллы сан һәм әлеге саннар эчендә зур хезмәт яшеренгән, шулай бит. Менә беренче тапкыр театр сукмагыннан, бу сагасыннан атлап кергән көннәрегезне хәтерлисезме? Әлбәттә хәтерлим. Бу түгел 30 ел элек. Бу инде студент елларыгызда. Студент еллар, ул вакытта без әнә шундый яши кешек. Хәзердә экраннарда кебек. Һәм безне менә шушы экранда күренгән ишектән, ул инде безнең хезмәткәрләр керә торган ишек, шуннан безнең укытучыбыз Тәсимә Хәләфовна Файзуллина алып кирип китте. Парадный ишектән алып кермәде. Ул безне алып кирип китте, хезмәткәрләр керә торган ишекләрдән, театрның артыннан һәм әкренләп театр белән таныштырды. Менә таныш булыгыз, монсы сезнең Миҗихан апагыз, ул сезнең сәхнәдә уйнаган кирләрегезне, киемнәрегезне юачак. Монсы инде костюмер Рәмзи апагыз, монсы Хәмит абыегыз, монтировщиклар безне башта театрның моторлыгы белән түгел, түгел, менә шушы безгә хезмәт күрсәткән хезмәткәрләрдән башладылар. Аңнагыз, сез үзегез генә түгел, театр ул күмәк, шуңа күрә бергәләшеп эшләргә кирәк һәм һәрбер кешенең эшләгән эшенә билге куярга кирәк һәм аларны кадерләп тотырга кирәк дип өйрәттеләр. Менә аннан соң һәрбер студентның дип әйтергә кирәк, бу инде булачак артистның ниндидер аның өчен ниндидер улпат шәхес була, үрнәк шәхес, ул инде аңа охшарга тырыша. Менә сезгә килгәндә кемне минем өчен үрнәк булды дип әйтә аласыз? Мин аларның барысын да әйтер идем, берсен генә дә аерым әйтәсем килми, чөнки алар без студент булган дәвердә шул вакытта күмәк сәхнәләрдә катнашып килдек, барысы да безне ихтирам итәләр иде. Безнең студентларыбыз, безнең киләчәгебез дип карадылар, хөрмәтләделәр. Әлбәттә инде безне укытучыларыбыз, артистлар янына гримеркаларга кертмиләр иде. Безнең аерым бүлмәбез бар иде, шунда киенеп, чишенеп, сәхнәгә төшәдерик. Сәхнәгә төшкәчтә артистлар белән ул хәллүктә гызылымтәдә булмагыз, әлегә сез студентлар гына дип өйрәттеләр. Аннан инде алар шундый тәртип ул һәрбер театрда да диярлек бар, әйме? Әйе, ул бик күркәм гадәт, аны сакларга кирәктер дип уйлыйм, чөнки киләчәк буынга да театрда эшли башлаганчы театрның үзенең һәр тәртибе белән аңлатып, таныштырып чыксаң, әйбәтрәк була. Ирек абый, менә репертуарга бер никадәр күзәтү ясап алсак, менә сезнең күңелегезгә иң киреп калган спектакль дип кайсын атар идегез?
Олар инде күптер шулай бит, тик шулай да. Алар инде күп, менә сез монда экранда күрсәткән спектакльләрдән карап үттек тә иң беренче ролем ул безнең студент чакта ук, аннары инде ул репертуарга да кертелде. Шамил Фәрхәтдиновның Алтын алма спектакле, мин анда төп рольдә Тозбаш ролендә уйнаган идем. Аннан инде Туфан абый Миңнуллинның Актауба Кара Тәүбә спектакле, аны да уйнадык. Ул да безнең репертуарга керде. Укып бетергәчтен ул безнең дипломный спектакль булды. Һәм инде зарубежный классика, ул Гарсия Лорканың Канлы туй әсәре бар иде. Ул әсәр белән без международный фестиваль булды Мәскәүдә студентлар арасында. Анда барып та чыгыш ясап, иң әйбәт бишлеккә кереп кайттык. Ул инде безнең бөтен төркемебезне алып бетермәгәч, ул спектакль кирә алмады безнең репертуарга. Гомумән алганда, сезнең белән килешәм, алар һәрберсе якын, һәрберсе, чөнки үзең тудырасың образыңны, берсен генә дә аерып әйтә алмыйм, барысын да яратам рольләремнең, бөтенесе күңелемә хуш килә. Элек булган спектакльләремдә карыйсың да, монда теге булайрак булган икән, бүген уйнасам, булайрак эшләр ем дип, үзеңне үзең тәнкыйтьлисең инде ул. Оннан соң бит әле менә рольләрегез арасында 20-шәр ел уйнаган рольләр дә бар, шулай бит. Бу инде әлбәттә спектакльнең уңышы хакында сөйли, тик менә шулай да артистны әлеге рольләр ордырмыймы? Юк, ардырмый. Менә укып бетергәч 98-нче елда без чыгарган идек, яңа ул вакытларда ел сайын яңа елларга яңа әкият чыгарадыр багларга. Менә күз алдыгызга китерегез, 98-нче елда чыгарган спектакль балалар өчен Шамил Фәрхәтдиновның Али Баба һәм Үч карак дигән спектакль. Мин анда Али Баба ролен уйныйм. Ул вакытта яшь Али Баба булсам, бүгенге көндә урта яшьләрдәге Али Баба, без инде аны менә 98-нче елдан 26 ел буламы? 26 ел дәверендә көннең кайсы вакытында уятсалар да, төнне уяталармы, иртән уяталармы, бөтенесен хәтерлибез, рәхәтләнеп сәхнәгә чыгып, рәхәтләнеп уйныйбыз, бик яратабыз. Ни кадәр баланы тәрбияләгәнсез, шулай бит? Күпме буын тәрбияләнгән дип үзебездә сөйләшәбез. Менә тапшыруыбыз башында әйтеп биттек бит инде, театрга 90 ел дип. Менә бүгенге көнне әйләнеп кайтсак, сез аны ничек бәялисез? Менә уйланып та куйдым, без килгәндә 60 ел, 30 ел гомер узып та киткән, 90 ел, 90 саллы санайым, әйтергә дә бик күркәм, матур сан. Әлхәмдүлиллә, Аллага шөкер, театрыбыз гөрләп эшли. Сүз дә юк, театр тере җаны иясе шикелле, аның да төрле вакытлары була, ул да авырып ала, сөртенеп тә китә торгандыр. Әмма бүгенге көндә үзебезнең төркемебез белән, труппабыз белән матур итеп иҗат итәбез. Берсеннән берсе матур спектакльләр чыгарабыз, төрле жанрларда. Әйтик инде ул трагедия булсынмы, менә бүген моңсу комедия чыга, бүген дә бездә премьера. Һәм инде тукталмыйбыз. Чөнки һәрбер дәвер өчен яңаша иҗат итәргә кирәк. Сүз дә юк, бер генә тамашачыны да онытырга ярамый. Әмма төрле формаларда иҗат итү дә кирәктер. Чөнки яшьләрне җәлеп итәргә кирәк. Яшьләр безнең киләчәгебез, без аларны кайгыртырга тиеш. Әмма дә ләкин яшьләргә мондый форматтагы спектакльне күрсәтеп, монсына мондый форматны күрсәтәбез дип кенә әйтеп булмый. Чөнки яшьләргә дә кай вакытта күбрәк классик әсәрләр шуй. Классик әсәрләрдән инде безнең үлмәс әсәребез, безнең визитный карточкабыз, Сүнгән йолдызлар, ул инде заманасында без уйнасак, хәзер инде яшьләр уйныйлар, ул инде зәңгәршәл шикелле шулай итеп киләчәк буынга тапшырылып барыр. Безнең репертуарыбыздан бер вакытта да төшмәс дигән фикердә калам. Эшлибез. Гөрләтеп эшлибез, Аллага шөкер. Алла берсә тагын да яхшырак булыр әле, шулай бит? Тагын да яхшырак булыр, ансы инде яхшыракны һәр вакытта да көтәбез, шундый өметтә калабыз. Ирек абый, аннан соң бер әңгәмәгез вакытында 3 аршин җир спектаклендә уйнау, ул инде минем зур хыялларымның берсе дип әйткәнсез. Һәм Аллага шөкер, менә бүгенге көндә әлеге хыялыгыз тормышка ашты. Менә хәзерге вакытта нинди хыяллар белән яшисез? Аллага шөкер, менә сез 3 аршин җиргә әйләнеп кайткач, ул чынлап та минем иң яраткан рольләремнең берсе. Ул артист өчен инде шумып, җигелеп эшли торган ир-ат образы. Бүгенге көндә безнең былтыр гына ислам динен кабул ителүгә 1100 ел булды. Шуннан безнең Идегәй әсәребез чыкты, Идегәй дастаны, һәм мин анда Туктамыш хан ролен башкарам. Без
студент болған елларда ул Камал театрында барды. Ул вакыттан карап утырганда замана үзгәрер, шул вакытлар килер һәм мин анда Туктамыш хан ролен уйнармын дип башка да кирип карамаган иде. Андый рольне миңа ышанып тапшырган өчен Туфан Рифович Имаметдиновка да бик зур рәхмәт. Һәм инде безнең ел саен үтә торган тантана премиясе бар. Анда да эшемне күреп зур бәяләп киттеләр. Икенче пландагы иң яхшы ир-ат роле өчен шушы Biz indi tağın bir qat сыңа калып булса да кытлыйбыз сезне Ирек абый. Һәм инде сезон ябылганда тагын Тинчуринның үлмәс әсәрләренең берсе Җилкәнсезләр чыкты. Анда да төп роль Нуретдин бай ролен тапшырдылар. Ул безнең бик кызыклы форматта. Без аны сәхнәдә генә уйныйбыз. Зрительдә шушылай гына утырабыз, шушы аралыкта зрительдә безнең белән шушы бөтен вакыйгаларны үзе аша кичереп, безнең белән кул сузышында гына утыра. Үзенә күрә бер аралашу форматында дип әйтеп буладыр. Килегез, сезне көтеп калабыз. Рәхмәт, бик зур алырса тамашачыларыбыз да килерләр. Инде хәзер миңа калса, театрның бүгенге көненә дә әйләнеп кайтырга кирәктер. Димәк, яңа сезоныгыз ачылды. Яңа сезонда ниләр көтәргә безгә? Яңа сезоныбыз ачылды. Аллага шөкер, әкренләп менә фестивальгә дим, фестивальдә бар әле безнең. Ул безнең гаилә һәм мәктәп дип атала. Шуннан безнең төрле районнардан килделәр, үзләренең балалар үзләренең спектакльләрен күрсәтәләр, нәтиҗәләр ясалды, әле урыннарны билгеләделәр, әмма ияләренә тапшырмадылар. Һәм инде бүгенге көндә Театрда зур бәйрәм. Театрда зур бәйрәм. Шамил Фәркетдиновның Ай былбылым спектакле премьерасы. Менә бүген кич белән үзебездә карыйбыз, әле күргәнебез юк. Һәм яңа ел алдыннан Мансур Гыйләҗевның Көлмәгез, мин үләм әсәре чыгарга тиеш. Менә яңа елга планнарыбыз шушындыйрак. Әле 6-сы көнен әйтергә онытканмын. 6-сы көнне инде безнең Алла бирсә юбилей, 90 яшь. Ансында без зурлап үткәрәбез. Ул безнең дүшәмбе көнгә туры килә, бәйрәм көнне. Шуңа без аның вакытында көндезге 3-кә куйдык. Тамашачыларыбыз килсеннәр, күрсеннәр, безнең бәйрәмебезне хозурлансыннар. Ondan soң мен тагын шундый мәгълүматкә табылдым. Милли китапханәдә Тинчуринның 8 фотоаппараты дигән фото күргәзмәдә булачак икән. Менә бу мәгълүмат миңа чыннан да бик кызыклы булып тоелды. Без бит инде тарихтан беләбез, Тинчурин инде ул чыннан да алдынгы карашлы шәхесләребезнең берсе булган. Һәм аның фотосурәтләр, фотоаппарат белән бәйләнеше чыннан да минем өчен яңалык булды. Сез белә идегезме? Сез мине теге кыйын хәлгә калдырдыгыз дип әйтә алам. Чынлап та мин дә моны белмәгән идем. Безнең Тинчуринның барлык шәхси әйберләре үзе безнең театрыбызның музеенда саклана. Милли музейда мин монысын ишетмәгән идем. Бу фото күргәзмә. Мин дә ишетмәгән идем. Минем өчен дә бу сыймады. Менә белүемчә, ноябрь айында булачак. Бик әйбәт, бик күркәм. Барып карарбыз Алла бирсә. Ирек абый, менә премьера хакында да әйтеп үттегез. Безнең хәбәрчебез бу көннәрдә сездә кунакта булып кайтты һәм спектакльнең репетицияләреннән кайбер мизгелләрне күреп кайтты. Бергәләп сюжетны карыйк. Әйдәгез. Итәки кәҗәләнде инде бу шар. Бу җүнлегә түгел бу күңелем сизә. Тинчурин театры юбилее хөрмәтенә тамашачылары өчен бер кышак чаралар әзерли. Шуларның берсе юбилей сезонының беренче премьерасы Ай былбылым спектакле. Пьеса авторы Шамил Фәркетдинов, режиссер Туфан Имаметдинов. Спектакльне без бик яратып репетировать итәбез. Кстати, өметләнәбез. Халык яратыр дип өметләнәбез. Чөнки үзебез яратып эшлибез. Төп нәрсәсе тамашачыга беләсез нәрсә? Картлар йорты. Бу безнең картлар йорты теге мискиннәр йорты түгел. Монда бөтенесе яшиләр, хәтта өйләнешәләр дәйме. Монда күңелле картлар йорты бу. Бу ничектер, бу ни бирә инде менә курыкмагыз картлар йортыннан дигән фикер монда бар име? Курыкмагыз. Анда да тормыш дәвам итә. Ай былбылым үзенчәлекле спектакль. Биредә театрның өлкән буын артистларының барысы да диярлек катнаша. Зур артистларыбыз бөтенесе катнаша шушы әсәрдә. Беренче тапкыр җыелдык шушындый әсәргә. Безгә бик ошады. Аны картлар йортын мин үзем бер кайчанда булган юк, күргәнем юк, әмма ләкин күрә язмасын, әмма ләкин язучыбыз шундый әсәр язган, күңелегезгә ятты, булмасын андый картлар йорты дигән фикергә киләсез, әмма ләкин алар бар. Шулай да, менә шул барларның берсен күрсәтәбез инде без. Авторлар әсәрне моңсу комедия буларак билгеләгән. Гомер көзендә язмыш ихтыярына калган картлар тормышын юмор,
Қанатлы ғибәрәләр, уйын көлкі аша күрергә мөмкин. Киттеләр ме? Киттеләр! Күздән югалдылар. Ура! Кишиндек бит үзләрен, ура! Біз енді үш ширатыбызда спектакль оңышлы болсын деген тілекте қолабыз, Ерік абай. Міне әйтіп біттік бит енді спектакль шығу, яңа спектакль шығу, ол енді артист кіші ішінде, тамашашылар ішінде зор бәйрәм деп шулай бет. Шулай. Міне меңа қалса, ол әлі артист үшін ең дулқынландырғыш мезгілдерінің бірсідір. Әлбәттә. Міне көпмедір вақыт өткеш спектакль бит енді ол барбыр утыра. Міне шул вақытта артист нинди хисләр белән сәхнәгә чыга икән? Білесің, ол отырса да долқынланың хисләре қала. Долқынламай шағаны сәхнәгә шығу юқтыр инде ол. Міне премьерінің бірінші күнні ол бик қаты долқынлану инде. Менің әлі шындай долқынлану дегеннен бір искә төшеп кетті. Мамаша Кураж деген спектакліміз бар біздің, Мамаша Куражана. Шунда бірінші тапқыр көрсетеміз. Ол вақытта президентіміз Ментимир Шарипов Шәймиев та келді. Мен шығып бастым, сәхнә авансынаға шығып бастым да, алға келіп бастым. Аяғым тұтынды қылтырарға. Тыйып қына болмай бейді. Өзім сөйлейм, ол аяқның қылтырауы тауышқа да шыға бейді. Міне шул бір шығып кірі керек. Тамашашы янына бір шығып кірсәң, аннары әкірінеп долқанлануың басыла. Сөзді yok біздің үшін яңа спектакль зор бәйрәм. Ол үйіңде яңа мебель алып қайтып қоялар бет енді кіші сүйіне. Мында да біздің театрымызда яңа премьер шыққаштын. Ол әйбәт шықсын еді, тамашашыларыбыз яратып ерістін еді, ұзақ еллар біздің театрымыздың репертуарынан түшмәсін еді деген тілекте қалабыз. Әрбір енді өзімнің коллегаларыма бүгін оңышлар тілейм. Исән сау ғана премьерін ойнап шықсындар. Әтігісі сіз берген сұрауға қойтсақ, ол долқынландыра. Өзіңні кейтсең де долқынландыра. Шулай міне әйтіп кеткен спектаклімізді 26 ел ойнасаң да, сен балалар қаршына шықсаң, ол спектакліні бейтінде сен бүтін тұрышың білән ол сенің өзіңнікі. Әммә дәләкин, балалар қаршына шыққанда да олдынақ долқынландыра, чөнки балалар біздің келешегіміз, біз келешегімізні әйбәтләп тәрбиелерге тиіш. Олар алдына шығып, шалай-балайғына ойнап кірсәң, ол әйтірлер алай ярамай. Бу артист абайлар неше біздің алды алай ойнайлар екен деп. Біз өзі біздің келешек тамашашыбызны бик матур итеп тәрбиеләргә тиешбез. Яңадан алар безгә килсеннәр, безнең спектакльләребезне карасыннар дип. Менә Ерік абый, сез һәр вакыт сәхнәдә ихлас булып тоеласыз. Ничектер чын дип әйтиммесең, һәрбер ролегез ышандыра. Менә шулай да авырлык белән чыккан спектакль булдымы сезнең өчен? Бәлки ниндидер роль өстендә эшләгәндә изләнүләр авыр баргандыр. Олар бардыр инде, аларның һәрберсен теге Бу этапны җиңү кирәктер, шулай бит? Бу этапны җиңү кирәк. Спектакльне театрда гына түгел инде, бу өйгә кайткачында кабатлана. Иптәшем белән бергә булганда ул җиңелрәк инде. Өйгә кайткачында без бергәләшеп кабатлыйбыз. Театрда репетицияда булдым да, оны бетердем генә түгел, ул яңа образны иҗат иткәндә, ул һәр вакытта да синең башыңда инде, ул нишәр икән, ул ничегрәк эшләрде икән, моны булай итсәм дип һәр вакытта да шулай уйланыласың, чөнки син бу образны иҗат иткәндә халыкка бит син аны бар бүтене белән тапшырырга тиеш, халык кабул итсен өчен. Үстән генә эшләп, малай бер образда барып чыкмый торгандыр инде ул дип уйлыйм. Мен дә килешәм бу фикерләрегез белән, чыннан да бик матур фикерләрегез, Ерік абый. Менә ни кызганы, шулай рәхәт итеп сөйләшеп утырганда безнең тапшыруыбыз инде ахырына да якынлашты. Бетеп тә киттеме? Тамашачыларыбызга әйтер сүзләрегез булса, кызып китеп сөйләшәгенә башлыйбыз. Тагын көтеп калабыз сезне. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, телевизор караучыларыбыз, менә безнең быел 90 еллык юбилейыбыз. Алла бирсә, бу сезоныбызны ачып җибәрдек. Уңышлы булсын. Сезгә берсеннән-берсе матур спектакльләребезне иҗат итеп, сезгә тапшырырга насыйп итсен. Безнең ишекләребез һәр вакытта да ачык. Килегез, көтәбез. Тинчурин театры сезне заргып көтә. Бик зур рәхмәт, Ерік абый. Без инде үз чиратыбызда сезнең үзегезгә дә зурдан-зур уңышлар теләп калабыз. Аннан соң бүгенге тапшыруга әзерләнгәндә Рәдиф Ваташның шундый бер шигыренә тапылды. Менә берничә юлын укып та үтәсем килә.
Халык рухын киләчәккә илтер, бик күпләрне әле уятыр йылдызларың синең театр, сөнмәс йылдызларың. Шуннан да инде Кәрим Тинчурин театрының киләчәге якты булсын һәм юбилей сезоны кирләп барсын. Амин. Бик зур рәхмәт Ирек абый, сау булашабыз. Сезгә дә рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.